Җирлек башлыкларының чираттагы утырышы 15 апрельдә Түбән Биш җирлегендә узды. Аның эшендә район башлыгы Разиф Кәримов белән башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев катнашты. Утырыш алдында кунаклар 2008 елда яшьләр программасы буенча йорт салып кергән Рамил Халиуллин ихатасында мөгезле өретлек асраучы Сергей Михайлов шәхси ярдәмче хуҗалыгында булдылар. Рамил Халиуллинның Ташпулат йорты авыл башында әллә каян балкып тора. Бу өйне без яз көне иске өйне сүтеп аткан идек. Көзгә инде ноябрь аена без өйне җиткереп кердек. 5 ай эчендә тиз генә темплар белән әтиәниләр булышты, үзебез эшләдек. Дәүләт ярдәме белән, дәүләт акчасы белән шайтыр төзеп чыктык. Сергей Михайловның шәхси ярдәмче хуҗалыгы йөреп чыккысыз, аның хуҗалыгында 8 дистә мөгез өретлек кенә исәпләнә. Авыл халкына түгел, тирә-як шәһәр халкын ит, сөт, май белән тәэмин итеп тора. Әлеге хуҗалык кунакларда кызыксыну уятты. Неординарный. Хезмәт яраткан мондый кешеләр һәр авылда да бар. Терлекләрне карарга, үлчем алырга да кирәк. Көненә 500 килограмм сөт саталар. Авыл халкын ит, сөт белән тәэмин итәләр. Шуңа халык рәхмәтле аларга, ди Разиф Кәримов. Алдагы объект районына түгел, республикага танылган Түбән Биш мәктәбе иде. Кунаклар аның уку-укыту эшчәнлеге белән танышты. Әлеге мәктәп спорт, аеруча милли көрәш, агач әйберләрдән кул эшләре белән данлыклы. Татар теле кабинеты биредә Тукай премиясе иясе халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов исемен йөртә. Шул төбәктә тамыр җибәргәнбез, шул төбәктә канат җәйгәнбез. Күкрәк киереп әйтә алабыз бит. Зәйдәнбез дип әйе, зәйдәнбез. Пленар утырыш Түбән Биш мәдәният йортында узды. Җирлек башлыгы Дамир Насретдинов узган ел һәм агымдагы елның беренче кварталында башкарган эшләр һәм алдагы бурычлар турында сөйләде. Семинарда янгын куркынычсызлыгы, языкыр эшләре, һәйкәлләр торышы, дини объектларны паспортлаштыру барышы, авыл халкына коронавируска каршы вакцина сату, санитар-экологик айлык барышы һәм башка мәсьәләләр буенча сөйләшү булды. Утырыш эшенә Разиф Кәримов йомгак ясап, җирлек башлыкларны көн тәртибендә каралган барлык сораулар буенча эшне тагын да активлаштыру бурычын куйды. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.